Хайырлы ирте. Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар тапшыруын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге программада. Игелекле Казан Татарстан башкаласыннан Лисичанск шәһәрен торгызу өчен чираттагы гуманитар ярдәм юлга чыкты. Басу өстендә очкыч, Апас районы кырларында уҗымнарны самолет ярдәмендә тукландыралар. Тырыш яшьләй зурайгач җайсыз ул. Нурлатта 200-дән артык кыз һәм малай озан әйтү Коръән сүрәләрен һәм аятларын яттан укуда ярышты. Бу атнада Татарстанда җылы һәм куры һава торышы көтелә. Атна ортасында республикабызның кайбер районнарында яңгыр явуы ихтимал. Бүген көндез 17 градуска кадәр җылы, төнлә 0,5 градус. Әмма атмосфера фронты һава торышын үзгәртәчәк. Төнлә урыны белән яңгырлар явуы көтелә. Татарстанда 17 апрельдан 10 майга кадәр янгынга каршы махсус режим гамәлгә кертелә. Тиешле карарга республика премьер-министры Алексей Песошин кул куйды. Янгын куркыныч янаган территорияләрдә учак ягу, каты көнкүреш калдыкларын, коры үлән һәм чүп-чарны яндыру тыела. Әмма җәмәгать туклану объектлары бу чикләүләргә керми. Шулай ук торак пункт территорияләрендә балаларның ял, аларны сәламәтләндерү оешмаларында, янгын куркынычы янаган бакчачылык ширкәтләрендә пиротехник әйберләр куллану да тыела. Билгеле булганча 1 апрельдә башкалабызда территорияләрне санитар чистарту һәм төзекләндерү 2 айлыга башланды. Май башына эшләр 22 миллион квадрат метр мәйданда башкарыла. Алдагы еллардагы кебек үк җәмәгать киңлекләрен, урман полосаларын һәм яр буе зоналарын чистарту өстенлекле булып кала. 29 апрельдә гомум шәһәр өмәсе уза. Традицион өмәләр Казанның 12 җәмәгать киңлегендә үткәрелә. Һәр чара индивидуаль форматта оештырыла. Һава торышы кинәт җылтып җибәрү сәбәпле толпаннар да активлашкан. Активлыкларын тикшерү өчен белгечләр Аккош урманына китте. Бу хәл көннең кояшлы вакытында эшләнә. Ничкәлекләрен безгә эксперт сөйләде. Табигатьтә толпаннар җыю кояшлы яхшы һава шартларында әлемгә җыела. Чык, көчле җил булмауда уңайлы. Гигиена һәм эпидемиология үзәгенең энтомологлары кирәкле җиһазлар белән коралланып, Аккош күленә килделәр. Аларның бурычы бөҗәкләр саны, аларның активлыгы турындагы мәгълүматлар җыю. При работе в природных биотопах табигатьтә эшләгәндә бер юлы 2 кеше эшләү зарур. Бу бер-береңне даими тикшереп торыр өчен кирәк. Гадәттә толпаннар урман яны кырыйлары кешеләрнең күпләп ял итү урыннарында җыела. Туфракны да игътибарсыз калдырырга ярамый. Бөҗәкләрне җыю җиһазы, күбәләкләр тоту җайланмасы һәм бер үк вакытта ак әлемгә охшаган. Һәр җыюдан соң җитен тикшерелә. Һәр ябышкан толпанны теркәп куялар, пробиркага урнаштыралар, соңыннан махсус капчыкларга салып бәйләп куялар һәм һәр толпан өчен аерым капчык әзерләнә. Тикшерү нәтиҗәләре Роспотребнадзор идарәсенә җибәрелә. Толпаннарның саны 1 квадрат километрга 0,5 нисхәдән артып китсә, профильле оешмаларга толпаннарга каршы эшкәртү эшләрен башлау өчен хатлар җибәрелә. Беренче чиратта парклар, скверлар, халык күпләп йөри торган урыннар эшкәртеләчәк. Исемлекләрне район хакимияте әзерли. Узган ел 1,5 гектар территориялар эшкәртелгән, шуларның 260-ы Казанда. Эльза Ахмәҗанова, Руслан Мөбәрәкшин, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Казаннан 100 тоннага якын авырлыктагы гуманитар йөкнең чираттагы партиясе Лисичанскига җибәрелде. Татарстан шефлыкка алган шәһәргә 21 тонна төзелеш материаллары, 61 тонна азык-төлек товарлары һәм башка кирәк-яраклар китте. Казаннан Лисичанскига быел 3-нче тапкыр гуманитар йөк җибәрелде. Бу юлы 95 тоннадан артык. 5 фурага азык-төлек, төзелеш материаллары, кием-салым, көнкүреш химиясе, башка әйберләр тиелде. Горки шоссесындагы үзәк складтан йөк җибәрүне шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Рөстәм Гафаров контрольдә тотты. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илдар Шакировның әйтүенчә, гуманитар компания Лисичанскның көнкүреш эшчәнлеген тәэмин итүгә, торак фондын коммуналь инфраструктураны торгызуга юнәлдерелгән. Барлыгы 61 тонна азык-төлек товарлары, шул исәптән ит консервалары, ярмалар, май, 21 тоннадан артык төзелеш материаллары җыелган. Шулай ук бензин белән эшли торган җылыткычлар, генераторлар, эретеп ябыштыру аппаратлары, гомуми авырлыгы 13 тоннадан артык булган кан салу җайланмалары төялгән.
дополнительно отправляем свежие овощи. Üstəmə rəvişdə yeşil şələr cibərəbiz. Şəhər предприятиеләре ярдәмендә торгызу эшләре өчен материаллар җыйдык. Бу юлы түбәләрне ябырга шифр да бар. Рөстәм Гафаров гуманитар ярдәм җыюда катнашкан оешмаларга рәхмәт белдерде. Шулай ук Лисичанскига гуманитар йөкне илтүдә катнашканнарга да рәхмәтен җиткерде. Спасибо, молодцы, ребят. Я вас еще раз хочу поблагодарить и водителей тоже. Компании, которые нам уже не первый раз возят все это. Молодцы. Исегезгә төшерәбез, гуманитар ярдәм җыю Казанда узган елның ноябрендә башланган иде. Шул вакыт эчендә үзәк складка һәм җыю пунктларына предприятиеләрдән, шәһәр халкыннан 820 тоннадан артык йөк тупланган. Гуманитар ярдәм җыю дәвам итә, кабул итү пунктлары яшүсмерләр клубларында һәм спорт объектларында урнашкан. Алар игелекле Казан логотиплары белән билгеләнгән. Алия Галиуллина, Татарстан яңалыклары. Уакланган бұрай ярмасы, оннан ясалган төрле макарон эшләнмәләр җитештерүче Пол БМ җәмгыяте Алтай Республикасы делегациясендә зур кызыксыны уятты. Шушы көннәрдә алар буага эш визиты белән килде. Сәфәр кысаларында алтайлылар Исәк авылының тегү цехында ветеринария техникумында да булды. Теманы буадагы хәбәрчебез Алсу Сәмигуллина дәвам итә. Бүтін һәм батланган бұрай ярмасы, бүтін килеш тарттырылган ын берничә төрдә тотма җитештерүче Пол БМ җәмгыяте Алтай делегациясен битараф калдырмады. Предприятиедә оена 20 тонна макарон эшләнмәләре, 100 тонна чамасы ярма эшләп чыгарыла. В нашей организации работают 15 человек. Безнең оешмада 15 кеше эшли. Продукцияны интернет-кибетләрдә сату өчен аерым кешеләр алып бара. Пол БМ җәмгыяте 2014 елда оеша. Шунысында искәртик, Россиядә җитештерелә торган барлык бұрайның 70% әлеге предприятиегә туры килә. Реализуем все, где у нас есть запросы. Сырау зур. Продукция Алтай Республикасы, Башкортстан, Удмуртия, Ивнең көньяк шәһәрләренә китә. Алтай Республикасы делегациясе әгъзалары җәмгыять эшчәнлегенә югары бәя бирде. Прекрасное, на мой взгляд, предприятие. Минем карашка немец җиһазлары белән җиһазландырылган бик яхшы предприятие. Экологик чиста продукт җитештерәләр. Аграр университет бетергән кеше буларак, бу тема миңа кызыклы. Визит кысаларында кунаклар Исәк авылында да булды. Биредә алар тегү цехы эшчәнлеге белән танышты. Предприятие берничә ел элек Буа якташлык җәмгыяте президенты Ирек Закиров инициативасы белән ачылды. И вот сегодня, посещая небольшие предприятия, мы видим, что Кеше предприятиеләр эшчәнлеге белән танышканда инвесторларны җәлеп итү, уңайлы эш шартлары булдыру нәтиҗәсендә авылларның киләчәге өметле дигән фикергә килдем. Авыл бар нәрсәнең тоткасы булып тора. Буа ветеринария техникумында делегация ресурс үзәге белән танышты. Биредә Буа һәм Алтай Республикасының районнары арасында муниципаль ара хезмәттәшлек турында килешү имзаланды. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Апас районы язгы кыр эшләренә кереште. Бүгенге көндә район кырларының 11290 гектарын көзге культуралар тәшкил итә. Бүгенге көндә кырларда самолет ярдәмендә уҗымнарны тукландыру эше бара. Горбунов берләшмәсе дәүләки бүлекчәсе басуларындагы эш барышы хакында Апас районы хәбәрчеләре әзерләгән алдагы язмада. Горбунов берләшмәсе кырларында быел көзге культуралар барлыгы 3000 гектар мәйданны тәшкил итә. Бүгенге көндә әлеге берләшмәнең дәүләки дәвеш бүлекчәләре басуларында эш кайный. Самолет ярдәмендә уҗымнарны тукландыру хезмәте бара. Көзге культуралар кышны яхшы чыкты, аларның торышы әйбәт. Быелгы елның уңышлы килүен теләп, хәерле сәгатьтә дип эшне башлап җибәрдек ди Горбунов берләшмәсе җитәкчесе Илфар Җәлялов. Быел ашламалар мул, әйбәт кайтты, вакытында кайтты. Погодага караганда, погода безнең 2 атнага алданрак килде. Без инде әзер аңарга, инде хәзер безнең кыр эшләре җитә. Алла берсен техникаларыбыз хутта, бераз вакыт ягәберләр калды. Аларны инде хәл итеп бетерәбез. Кырлар өстендә самолет очыш ясый. Ул шулай бер очканда 8 гектар басуны аммиак белән ашлый. Тоткарлыклар килеп чыкмаса, самолет көн дәвамында кырлар өстенә ашлама сибә. Без авиация ярдәмендә җирне химик эшкәртәбез. Минераль ашамалар чиптерәбез. Иртән кояш чыкканчы эшне башлыйбыз. Көне буена дәвам итә. Уңыш булсын дип тырышабыз. Эш барышында барлык куркынычсызлык таләпләре дә төгәл үтәлә. Гөлназ Вәлиева, Гадел Галиев, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Апас районы.
Изге Рамазан айында балалар катнашында дини чаралар оештыру күркәм гадәт. Шундый чараларның берсе Нурлатта яшь мөселманнар арасында Коръән укучылар конкурсы узды. Балаларда кичкенәдән дини кыйммәтләр тәрбияләү бик мөһим. Шул уңайдан 200-дән артык кыз һәм малай азан әйтү, сүрә һәм Коръән аятларын яттан уку өчен ярышты. Чара Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллин исемендәге Мәгариф үзәге базасында оештырылды. Шәкүровләр гаиләсеннән 8 яшьлек Ислам, 5 яшьлек Назилә әтиләре белән бүгенге бәйрәмгә беренчеләрдән булып килә. Улы конкурста сүрә укырга әзер. Балаларны дингә өйрәтер өчен, Коръәнне өйрәтсеннәр өчен, үзебезнең Аллаһ Тәгаләне танысыннар өчен, үзебезнең Аллаһ Тәгаләне танып, аның кушканнарын үтәп, тыелып. Кеше улы белән конкурста күп балалы әти Рамил дә катнаша. Балалар мәдәниятебезне, динебезне белеп үссеннәр иде. Төп максатыбыз аларны кичкенәдән милли йолаларга, гырыф-гадәтләргә өйрәтү. Конкурс кызлар һәм малайлар өчен аерым сыйныфларда барды. Катнашучылар арасында дугаларны үзләре өйрәнүчеләр, Нурлат мәчетләрендә Коръән аятларын уку курсларына йөрүче балалар да бар. Район мөхтәсибе билгеләп үткәнчә, елдан-ел Коръән укучылар саны арта бара. Белемнәрне 4 яшь категориясендә бәялиләр. Үз максаты инде балаларның күңеленә иман салу, Аллаһка ышану. Аллаһка ышанган бала ул индәме, урамдамы, мәктәптәме, демәк ул үзен менә генә иманы аркасында инде яхшылыкны кылырга тырыша. Оештыручылар җиңүчеләр һәм катнашучыларга татлы бүләкләр әзерләгән. Тантана азагында катнашучыларны тәм-томнар белән тулы өстәлләр көтә иде. Гүзәл Самарханова, Илшат Мәхмүтов, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Нурлат районы. Быел Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә 13 кеше дәгъва кыла. Республикабызның мәртәбәле бүләгенә тәкъдим ителүчеләрнең берсе фольклорчы галим Геннадий Макаров. Этно-музыка белгече турында хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов әзерләгән видеоязмада. 2023 елда дәрәҗәле премияга дәгъва кылган кандидатлар исемлегендә сәнгать фәннәре кандидаты, этник музыка белгече, фольклорчы галим Геннадий Макаров та бар. Татарстан Республикасы халыкларының җыр, уен кораллары, традицияләрен өйрәнүгә һәм үстерүгә керткән өлеше өчен. Мин Геннадий Михайловичны изге кеше диелим. Беләсезме нәрсәдән? Менә шундый заманнар бар Совет вакытында. Безнең борынгы уен коралларыбыз югалып беткән. Алар онытылган иде. Сакланмаган. Башка халыкларның бар, безнеке юк. Менә шушы эштә ничә еллар буе җаны тәне белән Геннадий Михайлович эшләп онытылган уен коралларыбызны дөньяга кире кайтарды. Беләсезме? Мен аңа уен киләчәктә һәйкәл куерлар дип. Чөнки менә хәзер безнең һәрбер музыка уку йортында думбрада уйныйлар. Мөнәҗәтләр җырлыйлар. Аңлыйсызмы? Бистәләр бар. Әйме? Һәм башка уен коралларыбыз безнең хәзер уку йортларында укытабыз, өйрәнәбез, һәм сәхнәдә дә бар. Менә ул аның керткән өлеше бик зур. Анарсын тагы бит уен коралларын кайтарудан түгел, аны бит фәнни эшләргә кирәк. Аны нигезләргә ничек ул будан? Нинди рәвештә алар булганнар? Ничек аларның киләчәк, аларны ничек камилләштереп буламы ничектер? Менә ул аның дистәләгән китаплары, мәкаләләре бөтен дөньяга таралды. Менә бу шәхес Геннадий Михайлович, беләсезме? Мин нәрсәдә мин аның белән горурланам. Кая гына барсаң да, сездә Геннадий Михайлович ли. Иң танылган дөньяда иң танылган татар фольклоры халык иҗаты буенча безнең хәзерге заманда галим Геннадий Михайлович. Без аның белән әлбәттә горурланабыз. Минемчә ул бик тә лаеклы кеше Тукай премиясенә алырга. Геннадий Макаров 1969 елдан магнитофонга халык иҗаты әсәрләрен язып алу максаты белән Татарстан, Башкортстан, Чиләбе, Оренбург һәм башка өлкәләрдә ел саен музыкаль этнографик экспедицияләр оештыра. Борынгы уен кораллары, думбыра, танбур, дәф, кубызларны хәзерге заман татар сәнгатенә кайтаручы, аларны тергезү һәм реконструкцияләү авторы. Ул шушы
хакта бик күп монографиялар, дистәләрчә фәнни һәм тәнкыйди мәкаләләр бастырып чыгарды. Һәрбер кешенең дә тормышында бер максаты була. Менә минем максат кичедән үк сәнгать белән бәйле, бигрәк тә халык иҗаты белән, тарих белән бәйле. Бу кызыксыну әлбәттә гаиләдә барлыкка килде. Мин рәхмәтлемен үземнең әтиемә, әниемә, әбиләремә. Аларны мин гел сораштыра идем. Төрле музыка кораллары турында ничек әйтеп җырлаганнар, ничек киенгәннәр, барысында сораштырып, барысында сеңдерә килдем. Студент елларны миңа бик нык булышты безнең татар фольклористикасының корифейлары. Ул да булса инде Нақый Сәнбәт, Мәхмүд Нигъмәтҗанов, Хәсән Хәйри, Илбарис абый Надировны әйтер идем. Шушы юнәлеш минем гомерем буенча дәвам итте. Бүгенге көндә инде эшләгән эшләрнең җимешләрен күрү дә үземә дә рәхәт. Геннадий Макаров Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясының татар музыкасы һәм этномузыкология кафедрасы доценты. Ул Идел Кама буе татарларының традицион өрмәле уен кораллары, тарихи реконструкция һәм генезис проблемалары дип аталган тема буенча диссертация яклый. Бәрмәнчек, Хушаваз, Аккалфак исемле вокаль-инструменталь фольклор ансамбльләренең оештыручысы һәм фәнни җитәкчесе дә. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Яшьләре 65-70-тән узса да, алар сәхнәне дер селкетә. Түбән Камада ветераннар арасында «Лейся песня на просторе» фестиваленең гала концерты узды. Анда бары тик үзешчән башкаручылар гына катнашты. Алар вокал, хореография һәм нәфис сүз буенча осталыкларын күрсәтә. Бәйгенең иң кызыклы мизгелләре алдагы язмада. Лайыклы ялда булсалар да, күңелләре белән яшалар, топырда бийләр, рәхәтләнеп җырлыйлар, сәнгатькә гашыйк булып яшиләр. Толиртенке ансамбле кичке уеннар күренешен сәхнәләштерә. Лейся песня на просторе фестивалендә елда катнашалар. Картаерга вакыт юк диялар. Үзебезне, күңелләребезне яшь тотарга тырышабыз. Яшьлек таратырга тырышабыз. Картлар да, яшьләр дә үзләренә мөмкинлекләр алсыннар. Тагы да матур итеп яшәргә. Тормышлар авыр булса да, җиңел итеп яшәргә мөмкинлекләр бар. Сюрприз төркеме татар халык биюен башкара. Артистлар Камаланы бистәсеннән килгәннәр. Милли киемнәре күз явын алырлык. Коллективта 25 кеше, шуларның икесе егетләр. Безнең биюләребез бик күп. Татарча биюләребез белән килдек бу юлы. Былтыр килдек кадрил белән, аннан алда килдек без кич утырабыз дигән татар бию белән. Җыр, бию, нәфис сүз, музыка, уен коралларында башкару сәләте. Лейся песня на просторе фестивалендә барысы да була. Әлеге бәйге 2011 елдан үткәрелә. Максаты үзешчән сәнгать коллективларын һәм талантлы ветераннарын ачыклау, аларны бер сәхнәдә җыю. Тамашачылар, чыгыш ясаучылар белән бергә кушылып җырлый. Күбесе яшьлек елларына кайткандай була. Фестиваль җиңүчеләре 7 номинация буенча билгеләнә. Иң яхшылары лауреат дипломы белән бүләкләнә. Альбина Вәлиева, Рафаль Ракыпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камдан. Казан шәһәре Совет районының татар телендә белем бирүче 149-нчы лицейы Татарстан Республикасы халыкларының телләрен, мәдәни мирасларын, гореф-гадәтләрен саклау һәм үстерү юнәлешендәге эшчәнлеге өчен грантка ия булган уку йорты. Алдагы язмабыз үзенең милли йөзен саклап калган әлеге уку йорты турында. Фәннур Хәсәнов видеоязмасы. Казан шәһәренең Совет районында урнашкан 30 еллык тарихы булган 149-нчы лицей 90-нчы еллар башында мәктәп гимназия рәвешендә ачылып, бүгенге көндә татар телендә белем бирүче уку йорты сыйфатламасы астында эшләп килүче уку йорты милли мәгарифкә тугры булып кала. Татар халкының бай тарихи мирасын барлау һәм өйрәнүдән туктамый. Билингваль һәм полилингваль белем бирү буенча зур тәҗрибә
тәҗрибә туплаган һәм республикабыздагы башка мәктәпләргә үрнәк булган әлеге уку йорты коллективы 2006 елда Россия президентының 1 миллион сумлык грантына лайык булды. Милли мәгариф өлкәсендәге уңышлары өчен Каюм Насыйри бүләгенә лайык булган белем йорты Татарстанның иң яхшы мәктәбе конкурсы призеры, Бөтен Россия бәйгесенең уңышлы мәктәп гранты кысаларында җиңүче мәктәп. Бүгенге көндә 1106 бала белем ала. Барысы да нинди милләт баласы булуына карамастан татар теле һәм татар әдәбиятын өйрәнәләр. Әлбәттә, бу инде бик зур күрсәткеч һәм бу безнең коллективның тырыш хезмәт нәтиҗәсе дип кабул итәм. Беренчедән, икенчедән, әгәр дә инде елдан-ел безнең лицейга килергә теләүче укучылар саны арта икән, балаларын укырга бирергә теләүче әти-әниләр саны арта икән, бу инде безнең өчен бик зур горурлык. Шуңа күрә менә шушы исемне саклар өчен, тагын да лицейның абруен, аның дәрәҗәсен үстерер өчен әлбәттә менә лицейда эшләгән һәрбер хезмәткәр, һәрбер мөгаллим, һәрбер мөгаллимә һәм безне аңлап, безгә ярдәм итүче әти-әниләребез бар. Бу безнең өчен бик зур табыш. Бары тик инде милли мәктәп дип, татар телендә белем бирүче мәктәп дип, без татар теле кысаларында гына тукталып калмыйбыз. Чөнки менә төрле милләт балалары булуга карамастан һәм безнең балалар 2 телле, 3 телле, хәтта 4 телле булып чыгулары өчен бик күп уңайлы шушындый шартлар тудырылган. Шуңа күрә чыгарылыш менә бу бәйрәмнәрендә, соңгы кыңгырау бәйрәмнәрендә нинди милләт баласы булуына карамастан безнең балалар татар телендә дә, рус телендә дә, инглиз телендә дә иркен аралаша торган балалар булып чыгалар. Коллективның төп кыйбласы төрле яктан үсеш алган шәхес тәрбияләү. Биредә һәр бала үзен төрле өлкәләрдә сынап карар өчен шартлар тудырылган. Балаларда милли үзаң формалашуда мәктәп коллективы нигездә Айдар Низамовның милли тәрбия бирү концепциясенә таянып эшли. Анда халык педагогикасы алымнары белән бер рәттән инновацион технологиялар куллануга да киң урын бирелә. Лицейда меңнән артык бала белем алуга да карамастан, һәр баланың шәхси үзенчәлекләрен, эчке халәтен, кичерешләрен күзаллап, бер генә укучыны да читтә калдырмыйча, күп кырлы эш алып барыла. Лицей һәр мәктәп шикелле тәрбия бирү программасына нигезләнеп эшли. Бу беренчедән, икенчедән без тулы көнле мәктәп режимында эшлибез. Әлбәттә, инде без татар телендә белем бирүче, тәрбия бирүче мәктәп буларак, bütün тәрбия чараларын барысында татар телендә оештырырга тырышабыз. Дәүләт стандартлары буенча 5 юнәлешне дә тулы көнле мәктәп режимында кертәбез. Бу спорт сәламәтләндерү юнәлешендә мактанырлык безнең нәтиҗәләребез. Икенче яктан безнең көн кадагында булган Россия гражданин үстерү, патриотик тәрбия бик уңышлы бара. Һәм шул ук вакытта әлбәттә без инде татар мәктәбе, татар традициялары, рухи мәдәни кыйммәтләр, халык авыз иҗады әсәрләрен мәктәп эчендә генә түгел, бөтен Казан шәһәрендә булган милли учаклар белән элемтәдә тору, бу театрлар булсынмы безнең, шул ук вакытта без проектлар, милли проектлар, ул сәләт лагере, бала, сөйлә, хәрәкәттә бәрәкәт проектлары, нинди мөмкинлекләр бар, балаларны татар телендә аралаша, сөйләшә алырлык. Икенче яктан татарча фикер йөртә. Мин татар дигән сүзне, фикерне горур йөртә алырлык балалар үстерер өчен без менә бөтенесендә файдаланырга тырышабыз. Әлбәттә, безнең түгәрәкләребез татар телендә алып барыла. Менә 21 түгәрәк эшләп килә. Кайсы юнәлешне алсак та, нинди милләт балалары йөрсә дә, безнең педагогларыбыз алар татар телле. Алар программалар татар телендә төзелгән һәм менә без буны инде нәтиҗәләрен күрәбез. Һәм икенче яктан безнең әти-әниләребез дә бит татар лицейына киләләр. Алар ни өчен безгә киләләр? Алар үзләренең ихтыяҗларын канәгатьләндерү, балаларын татар итеп үстерү өчен киләләр. Һәм без инде аларның фикерләрен күз алдына тотып, менә бу юнәлешләргә заманча тәрбия бирү, замана баласын үстерү юнәлешендә тормышка ашырга тырышабыз.
Уку тәрбия өчен лицейның элекке уңышларына таянып, балаларга ныклы белем һәм тәрбия бирүгә күңел җылысын салган, аларның киләчәгенә битараф булмаган, үз эшләрен яратып башкарган укытучылар, хезмәткәрләр, мәктәпкә ярдәм кулын сузарга әзер торган эшмәкәрләр, әти-әниләр, мин татар дип горурлана торган укучылары булганда, әлеге уку йортының киләчәге өметле, тоткан кыйблалары изге, яқты. Фаннур Хасанов, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстанда Рамазан изге гамәлләр айы хәйрия марафоны дәвам итә. Изге айның 1-10 көнендә 91 мохтаҗ гаилә азык-төлек җыелмалары алырга өлгергән. 5 авыру баланы дәвалау өчен акча җыелган. Әлеге акция Диния нәзарәте тарафыннан авыру балаларга, аз кремле гаиләләргә һәм мохтаҗларга ярдәм итү йөзеннән оештырыла. Быел да Татарстан мөфтиятенең Зәкат хәйрия фонды авыру балаларга ярдәм оештыра, мохтаҗлар өчен ифтарлар уздыра, аз кремле гаиләләрне ризык белән тәэмин итә. Мохтаҗлар файдасына фитр садакасы, фидия һәм зәкат җыеп тарата. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам иттерә. Бүген изге Рамазан аеның 14нче көне. Ифтар 18 сәгать 29 минутта. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.